Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Безнең кеше ватан, ата-бабам нәсле торган җир, 11 Әхмәт, 7 газизләрен уран салган тәкбир әйткән җир. Барда җире, туп башаклы кырлар, кара алтын чыгып яткан җир, урман, таулар, күлләр, киң болыннар, халкым җырларына күчкән җир. Барда ягы олы шәхесләрне, зыялы затларны биргән җир, Шәрифҗандай батыр егетләре, сылу туташлары булган җир. Барда ягы, сибелгән милләтнең телен, рухын саклап калган җир. Хөрфәдә җыен, сабан туйлар, милли моңнарыбыз яшәр җир. Татарстан Республикасы белән дустана багланышларда үзара файдалы килешүләр төзүдә бәйләүче булып тора. Бүгенге безнең милли мәдәни мирасыбыз дигән программабызны исә җирле авторларыбыз Идият Аширов сүзләренә Рәүф Адилов язган "Бардан минем" дигән җыр белән башлап җибәрәбез. Сәхнәдә Айдар Габдулхаков һәм Дуслык үрнәк бию ансамбле каршы алыгыз. Җирем, кеше ватаным син башкалам. Тормыш сукмакларым зур юлларга, синең булсагыңнан башлана. Яшә күкрәк гүзәл туган җирем, тол буйлары барда төбәге, иген иткән, матур гомер иткән, халыкларның дуслык үзәге. Барда Башаклы кырлар, кара алтын чыгып яткан җир. Урман, таулар, күлләр, киң болыннар, халкым җырларыма күчкән җир. Яшә күкрәк гүзәл туган җирем, тол буйлары барда төбәге, иген иткән, матур гомер иткән, халыкларның дуслык үзәге. Яшә синең торган сайын күбрәк сокланам. Киләчәгең якты, татлылардан татлы, өмешең җиләгең шартламан. Яшә күкрәк гүзәл туган җирем, тол буйлары барда төбәге, иген иткән, матур гомер иткән, халыкларның дуслык үзәге. Яшә күкрәк гүзәл туган җирем, тол буйлары барда төбәге, иген иткән
яшәр җирен, кызыктырмый Кавказ кырыннар. Монда минем телен рухын саклап, гомер иткән горур халкым бар. Яшә күкрәк гүзәл туган җирем, тол буйлары барда төбәге, иген икән, матур гомер иткән, халыкларның дуслык үзәге. Яшә күкрәк гүзәл туган җирем, тол буйлары барда төбәге, иген икән, матур гомер иткән, халыкларның дуслык үзәге. Нинди генә тарихның шаһиты булмаган. Әмма бернигә карамастан, тол буенда яшәүче милләттәшләребездә мәдәният, мәгърифәт элек-электән алга киткән булган. Мисал өчен 17нче гасыр урталарында Баявыл мәдрәсәсендә милләт өчен азатлык көрәшенең башында торган Батырша укыткан. Шул төбәкләрдәге мәдрәсәләрдә 19нчы гасыр башында Гали Шөкрый белем алган. Тәтешлегеннән килгән Кәрим Әмири дә вакытында бу төбәкнең мәгърифәт үзәге булып исәпләнгән Солтанай мәдрәсәсендә укыган. Татарның танылган шагыйре Сагыйд Синчәләй дә 1909-1915 елларда шушында мөгаллимлек иткән. Bütün Уралның билимгә сусаган егетләрен үзенә тартып торган мәчет каршында оешкан Солтанай мәдрәсәсе 20нче гасыр башында 16 сыйныфлы мәдрәсәгә әверелә. 1910 елда Солтанай җәдид мәдрәсәсенең хуҗасы Гата хәзрәт Мансуров үзе яшәгән йортта каршы төзегән кызлар мәдрәсәсе дә зурлап искә алуга лаек. 1939 елда Пермь татар педагогия училищесын тамамлаганнан соң, булачак шагыйрь һәм прозаик Әдип Маликов юллама буенча Солтанай 7 еллык мәктәпкә укытырга килә. Аның шушы авылга карата булган тирән ихтирамы инде җырга әверелгән шигъри юлларында урын алган. Арслан Батыр Шимкие, Әдип Маликов сүзләре, Солтанай, җырлый Сария Шуганаева. Яшілі хәтирем қалыды сенеден сұлтанай, байырды бізіне юллар, ярсулы йыллар, ұшырашу күтіп қалыды сузылған құллар. Йыракта, бик йыракта калдың сұлтаным, йылдызлар киңелі гүлдә йөзә тулғанай, айырды бізіне юллар, ярсу
ұшырашу күтіп қалды созылған қолдар. Рахмет. Икенче жырым Пермь шәһәрендә яшәп ятучы композитор Сәүбән Чуганаевның музыкасына язылган җыр «Ярату». Yaşın yaşnetti de yağmur bulup yağdı canıma. Elle kayanı girdim bu yaratu, gidip aldı günün yarına. Bulgun bulup buladı yalgın bulup, yaş bulup attı canımda. Elle koyan kilidi bu yaratu, eğitip anlatalım imkisini.
Шуганаева. Сария. Sizni chaqiralar, qizlar kelgan. Ortalılar, milli mirasni saqlauga zo'r ulush kiritgan yoqdoshimiz, folklorchi, g'olim, jamoat ishliklisi Rashid Fayzrahmano'li Agafarovni sog'inib esga olamiz. Onun bilan g'ururlanamiz. Hem de onun yoqti isteligini hazır sizge təqdim etilecek ili barının tili bar degen çıkışımızı təqdim etemiz. Sahnede Qıy folklor türkümü.
Қолымдағы балдағымның исемнәре Сәлимә. Бір неме де әйтмәгә ярамый. Иреннәре Сәлимә. Әйдә әйтеп бир ала. Жылышып қайтып кетейген екен әлде. Әйдә, азат ұстаздар бардан дейін. Емен ұшлар ішесіз. Жерлі достар барда дейін. Ертен жерсіні кешеді. Ұшпар шуңа қарттай майлар сайрашыды мөрейді. Ұшпар шуңа қарттай майлар сайрашыды мөрейді. Барда қайда қайда деген иллерді Фольклор төркеме. Зур рәхмәт, кадерле дуслар. Татарстан Фәннәр академиясенең Галибҗан Ибраһимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты татарлар яшәгән төрле төбәкләрдә комплекслы экспедицияләр оештырып, халкыбызның милли мирасын өйрәнү эшен дәвам итә. 2017 елда фәнни экспедицияләр хәзинәсеннән дигән чираттагы китап Пермь крае Борда районында яшәүче милләттәшләребезгә багышланды. Борда халкының гореф-гадәтләре, тел үзенчәлекләре турында бай мәгълүмат тупланган бу китапны чыгаручыларга Галибҗан Ибраһимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты директоры Ким Мөгаллим улы Миңнуллинга шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Тулы бәхет, тулы шатлык була тик туган җирдә дип яза җирле шагыйребез. Татарстан язучылар берлеге агзасы, күптән түгел генә үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче Идият ага Аширов. Сәхнәгә Идият Ашировны чакырам. Рәхим итегез. Төркиләр без. Безне Барда татарларын
кемгә генә кертмиләр. Тарихыбыз төпкелендә уграфиннар, төркиләр, хуннар нигез салган диләр. Атилла аныклары, табыла тора шул чорның ук сүңге сыныклары. Тамырларда кемнәр каны, Болгар, Нугай, Кыпчакмы? Кемнәр якканнар бу җирдә иң беренче учакны? Тукталып шушы төбәккә тамыр җибәргән бабам, чорлар аша шәҗәрәсен, ыру тамгасын табам. Урман арчып иген иккән, дошман кисә яу шапкан, 7 тауда 7 газиз уран салып ут яккан. Төрле кавымнарның монда атлары йөргән утлап, кыз биргәннәр, туй иткәннәр, язмышлар булган уртак. Гади халыкка кайда да яшәү булган кыеннан, шукындырудан кашканда шалуралга сыйынган. Кемнәр килгән, кемнәр киткән, берни эссез үтмәгән, тын дигән тол буенда да кан кыюлар бетмәгән. Бер яктан урыс кенәзләр җирләреннән кусалар, икенче яктан изгәннәр үзебезнең морзалар. Шөкер, халкым ни хәлдә дә намус, виждан сатмаган, телен, динен, милли йөзен, татарлыгын саклаган. Әйтә алам шуңа бүген, горурланып, рухланып, без килмешәк кавым түгел, без тарихлы зур халык. Дөрес, безне татар дип тә, башкорт дип тә теркиләр. Ә чынлыкта без бер халык, тамырыбыз төркиләр. Авыл малайы мин, кайда йөрмим, нигъмәлләр кылмыйм. Авыл малайы мин, авылдан. Алтын таулар вәгъдә итсәләр дә, шәһәр шире белән авырмам. Кечкенәдән минем канга сиңгән, арыш исе, туган җир исе. Кырга чыксам шуңа һәр үләнен, килә кулга алып иснисе. Тауларына менсәм көчем арта, шишмәләрнең тоям шифасын. Бездә генәдер ул шау чыршылар, каеннарның түзе, зифасы, шартламасы, җиләк, өмөҗесе, мөлдермә тулы бал гына. Әсир итәр сине һәр почмагы, күңел биреп бер күз сал гына. Бөтен нәрсә гади, үзгә монда, табигатькә якын, хислерәк. Авылларда гомер итүчеләр, минемчә 1000 кат бәхетлерәк. Кыскарттылар. Көтмәгәндә югарыдан килеп төште буйрык таләп. Чиновник буйрык каты, буйрык шундый. Чиновник күп штатыңда 2 атна вакыт сезгә берничәсен кыскартырга. Кулга алып исемлекне карап чыгылды бар яктан. Ширесе дә балык баштан чистарту башланды астан. Тикшерелде белем ягы, дәрәҗәсе, малы, даны, кемнең кемгә якынлыгы, кем артында кем торганы. Узакламый чыкты карар. Бик кыска булды язганы. Кыскартырга охранникны, кыскартырга техничканы. Рәхмәт. Рәхмәт, Идият абый. Барда халкы үзенең танылган, күренекле шәхесләре, якташлары белән әлбәттә горурланып яшәй. Булар шагыйрь, җәмәгать эшлеклесе, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, фольклорчы галим Рәшит Яхфаров, Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе һәм мәдәният хезмәткәре, җырчы, композитор Мәсгуд ага Имашев, Тукай премиясе лауреаты Дамиря Кузяева, язучы, әкиятчы Нурия Сәйер, композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Тукай премиясе лауреаты Луиза Батыр Булгары. Үзешчән композиторыбыз Сәүбән Шуганаев. Җырчылар, Татарстанның атказанган артисты Санифер Ангулова, Татарстанның атказанган артисты Алтын бас премияләре лауреаты Гүзәл Уразова.
Татар моңы конкурсы лауреаты, Манзара һәм Болгар радиосы премиясы лауреатлары яшь җырчыбыз Шулпан Юсупова һәм башкалар. Бүгенге очрашуыбызны, кадерле дуслар, Борда кызы бүгенге көндә Казан музыка көллиятенең 1-нче курсында белем алучы кызыбыз Эльвина Туйгильдина дәвам итә. Рәүф Адилов көе Гөлшат Зайнашева сүзләре. Шишмә башы дигән җыр тыңлап үтегез.
Хәзер бәйрәм сәхнәсенә төрле конкурсларда җиңү яулап лауреат исемләренә лаек булган Дуслык үрнәк бию ансамблен чакырабыз. Аның алыштыргысы җитәкчесе, Рәсәйнең һәм Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Гүзәл Нуриханова. Дуслык бию ансамбле каршылыгыз. Дуслык бию ансамбле. Татар җыры ерак гасырлардан алып килә халык хәтерен.
Уялшан ул, тыйнак, ягымлы ул, үзе салмак, үзе әкрен. Яшәсәк тә иркен матур илдә, татар җыры һаман моң тулы. 1000 ел буе җанга сиңгән моңны җиңел түгел, аны онту дип сезне сәламлый Әлфия Якупова, татар халык җыры Гөл Җамал. Якупова. Туған яқ дип көңілкәйім, ашқынасың юққа ғына. Барда бит ул карталарда bir кішкене нұқта ғына. Рахмет біздің бабаларға, төбәк орнын сайлай білген, туған жерге біріккен біз, тамырыбыз тирән кірген. Біздің яқта бар ирләрнең суғып тимір үзәрләре, қызлар дисәң бізде инде, гүзәлләрнең гүзәлләре. Сәхнәдә барда гүзәлі вокаль ансамблі, Әдис Маликов кие, Идият Аширов сүзләре барда қызы.
жетекчиси Гүлнур Ибрахимова. Зор рахмет, кызлар. Кадерле дуслар, менә концерт барышында безнең залда утыручы бер милләтпәрвәребез матур шигырь язып китерде безнең районга багышланган. Пермь крае Барда районы үзешчәннәренең безнең милли мәдәни мирасыбыз исемле концерты уңаеннан дип атала. Сөйкемле бардалылар, елга күлләр һәм урманнар кошып алган барданы. Ул якларга барып кайтсаң, һич онытмассың аны. Авырлыктан куркып калмый, бирешми бардалылар. Ондагы татарлар эштә һәр вакыт алдынгылар. Ходай биргән сөйкемлеккә соклангыч, ис китәрлек, яшьләр арасында хезмәт батырлары җитәрлек. Барда кызларын күрсәгез, гаҗәеп шибәрлектә. Барданың егетләре дә бирешми күркәмлектә. Барда якларында яши тырыш, эшчән, уңганнар, хезмәттә көн күрештә дә, бар эштә дә булганнар. Бардалылар башкаларга гел үрнәк булып торсын, шибәр, горур, мәрхәмәтле, озын гомерле булсын дип яза Казаннан Нияз Бишбалта. Зур рәхмәт сезгә. Бу алкышлар сезнең өчен. Әмінә бүгінгі ұшырашуыбызны дәвам итә. Жыршыбыз Рамил Амиров, татар халық жыры Тәшкәйкә. Тулан икән шилләгенә караганда үзе кура шилләге. Тулан икән шилләгенә караганда үзе кура шилләге. Кем җаны суга бара, шәл яулыгы ябыны, шәл астыннан карап кала. Күрмәмешкә салынып, Ташкәй, шәл астыннан карап кала, күрмәмешкә салынып. Тулан икән шилләгенә караганда үзе кура шилләге. Тулан икән шилләгенә караганда үзе кура шилләге. Барма жаным су шитенә, су шәшерер битеңә. Исемеңне шигеп бирсе, кул яулыгың шитенә. Иттәкәй, исемеңне шигеп берсе, кул яулыгын шитенә. Тулан икән шилләгенә караганда үзе кура шилләге. Тулан икән шилләгенә караганда үзе кура шилләге. Рәхмәт, татар халык җыры Өмме Гөлсем.
Gülsüm tağnan kırğa barıp bayırağın oynata. Bağız eylem gülsün, ilenler gülsün, bastığında zürvahittin şarkıları görünsün. Bossalım gülsün, ilenler gülsün, bastığında zürvahittin şarkıları görünsün. Şuqta gelsin utta, yigit gönlini yandıra. Bir yaşulay sigeninde işte hayran kaldıra. Bir yaşulay sigeninde işte hayran kaldıra. Bağız seylin gülsün, ilenler gülsün, bastığında zürvahittin şarkıları görünsün. Bassalim gülsün, ilenler gülsün, bastığında zürvahittin şarkıları görünsün. Yarışlarda bizinin Gülsüm birinçilikini bilmi. Yarışlarda bizinin Gülsüm birinçilikini bilmi. Bas eylim Gülsüm, ilenler gülsün, bastığında zürvahittin şarkıları görünsün. Bas eylim Gülsüm, ilenler gülsün, bastığında zürvahittin şarkıları görünsün. Amil Amirov, bayanda Azat Gabdulhaqov ham İdeal Xismatullin. Zor rahmet, qadrli dostlar. Hazır sahnebizge türlü konkurslar laureatlari Nurlu Biyu ansamblini chaqiramiz. Tatar qizlari biyun qarag'iz. Nurlu Biyu Türkümü yetakçisi Zülfide Nuriyeva.
Башка төбәкләрдә кебек, Барда татарлары да үз мәдәни һәм тормыш үзенчәлекләре белән татар дөньясын байталар. Бездә бит борынгы төрки халкының җыены сакланган. Җыен атамасы нәсел сүзенә барып тоташа. Бер нәселдән үрчеп киткән берничә авыл бер җыен тәшкил иткән. Вакытына һәм урынына карап, алар төрлечә аталып йөртелгәннәр. Безнең төбәктә Барда җыенынан тыш, Сараш, Бәкинтау җыены, Куштамак җыены һәм Ярминкәсе, Тававыл һәм Искердә урыс җыены дип аталган бәйрәмнәр булганнар. Әсүҗән, Бөрежле, Батырбай һәм башка авылларда җиләк җыеннары үткәрелгән. Бөек Ватан сугышы елларында мондый җыеннар туктатылган һәм бүтән кабатланмаган. Ә менә вакыт шыңгылында югалмаган Барда җыены исә үткәннең, бүгенгенең һәм киләчәкнең дәвамлыгын белдереп, һәр елны безне үзенең ачык мәйданына җыя. Бу бәйрәм Кама буеның иң яраткан, иң кызыклы, иң матур бәйрәме. Сабан туй җыры, җирле авторларыбыз Шәрифҗан Нуриханов көе, Нәсхәт Зимасов сүзләре, җырлый Айдар Габдулхаков һәм сәхнәдә кабат дуслык бию ансамбле. Килгән гадәт ата-баба йоласы, күңелләр ашкынып көтә, сабан туе буласын. Килегез авылдашлар, кайтыгыз якташлар, сабан туйларына, суйларына. Килегез авылдашлар, кайтыгыз якташлар, сабан туйларына, суйларына. Туган дусы очрашканда йөзләр нурга күмелер. Юкка гына әйтмиләр бит, бер күрешү бер гомер. Килегез авылдашлар, кайтыгыз якташлар, сабан туйларына, суйларына. Барсын мәйдан жыр белән тусын, тагын ел буе сагынып, исеккә алырлык булсын. Килегез авылдашлар, кайтыгыз якташлар, сабан туйларына, суйларына. Килегез авылдашлар, кайтыгыз якташлар, сабан туйларына, суйларына. Сабан туйларына, суйларына. Дуслык бию ансамбле, Айдар Габдулхаков. Тагын бер җыр тыңлап үтегез. Ризван Хакимов көе, Марат Кабиров сүзләре. Син минем фәрештәм. Зәңгәр күл камышы, шәшеңне иркәләп тарыймы.
Қарашы жанымның сағышы, мен аңа табынып қараймын. Мен сені көклерде ізледім, сен жерде янымда екенсің. Сaf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мен сені көклерден ізледім, сен жерде янымда екенсің. Saf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мен күзелім шитлерден ятлардан, сендей көз қарашың сағышың. Бір кімде yok менім сен бірәу, ізлеген табышым ағышым. Мен сені көклерде ізледім, сен жерде янымда екенсің. Saf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Ömrüm boyuna Koyunlar yolundan izledim. Saf süyü мәхәббәт şu yolga Çıgar deyip ümmetim üzmedim. Men seni köklerde izledim, sen jirde yanımda ekensin. Saf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Мен сені көклерден ізледім, сен жерде янымда екенсің. Saf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Saf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Фәрештәм икәнсең, икәнсең. Фәрештәм икәнсең, икәнсең. Saf süyü мәхәббәт күгенде, фәрештәм икәнсең, икәнсең. Рахмат достар. Акаф. Хәзер сәхнәбез түренә Мәулиҗан абай Зимасовны чакырам. Барда көйләренә тезмә тыңлап үтегез. Мәулиҗан абай Зимасов. Туған яқ мұңнары, шунды якын жанға изгіде, шул мұңнардан ата-бабаларының ғұмыр сулышлары сизеле. Юк мұңнарны шиттен izlemik biz, шитте йөрі шақмы қаңғырап, үз илебіз барда түбәгінде, үз мұңыбыз тұрсын яңғырап.
татар халық жыры сандуғашым, жырлы Зөлхабира Мансурова. Рахмет, достар. Рахмет. Тағын бір татар халық жыры Қашыңның қаралары. Qaralары
Sizden selam hatları kütüşü Zülhabire Mansurova. Jır bilen tuvatanlarım, jır bilen ütegimir. Dili dünyanı kuşarga konat kuyulgan köngül deyip sizni selamli jırşыбыз Gülnur İbrahimova. Jırın ismini bize aytır indi. Jırlar koyta. Unutmaz hali, gömdür mini de.
Бізде бит дуслар түбәтәй дә үзгә. Шуңа да барда түбәтәй бит ул сай эшле, дүрткел түбәле. Барда түбәтәй җыры. Мәсхут Имашев кие Рәшит Яхфаров сүзләре. Җырны автор Мәсхут ага Имашев үзе башкара. Мәсхут абый, рәхим итегез. Kızı kiş utarıp kemiga tübetey şiga Aşık buldum barda da şol tübetey şigüşiga Barda tübetey bikilişe tügelimi Biyete de cırlata da yorsıta da küngelini Barda tübetey bikilişe kıralı Bardalarda kiyo bulup yürüsüler baralı Barda kızı soban kuyda Tübetey güle gitti Tübeteyin güle gitti Yüreğimni cilik etti Barda tübeteyi bikilişe tügelimi Biyete de cırlata da yorsıta da küngeline Barda tübeteyi bikilişe karalı Bardalarda kiyo bulup yürüsüler baralı Kızlar şikken tübeteynin Kızıl şeşek ülgüsü Kızıl şeşek ülgüsü Vəğdələşu bilgəsi Barda tübeteyi bikilişe tügelimi Biyete de cırlata da yorsıta da küngeline Barda tübeteyi bikilişe karalı Bardalarda kiyo bulup yürüsüler baralı Tübeteye bikilişe tügelimi Biyete de cırlata da yorsıta da küngeline Barda tübeteye bikilişe karalı Bardalarda kuda bulup yürüsüler baralı Barda tübeteye bikilişe karalı Bardalarda kuda bulup yürüsüler baralı Рәсәйнең ат казанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе һәм мәдәният хезмәткәре Мәсхут абый Имашев һәм дуслык бию ансамбле. Ике микрофонга сөйләп карыйм әле ничек була икән ул. Мәсхут абый, сезнең җырыгызны тагын бүләк итә. Казан музыка көллиятендә укучы, Барда егете Айзар Корбангалиев, Мәсхут Имашев кие Рәфизә Корбангалиева сүзләре. Моңсуланма, әнием.
Sen sağ qaytыңмы балам deyip yılmayalar мұңсу көзлері Seni sen bul әнiyem ұзақ яша Min qaytırмын түзімәм sağınam Көңілімдегі яшлік сірлерімді Бары сиңағына ышанам Seni sen bul әнiyem ұзақ яша Min qaytırмын түзімәм sağınam Көңілімдегі яшлік сірлерімді Бары сиңағына ышанам Ұзатқанда мұңсуланма әнiyem Min bir қайшан сені ұнытмайм Сиңа рәхмәт оқып күнде кешін Білген дұғаларыны қабатлайм Seni sen bul әнiyem ұзақ яша Min qaytırмын түзімәм sağınam Көңілімдегі яшлік сірлерімді Бары сиңағына ышанам Min barında әнкәй син қайғырма Ауырлықлар келсе тұрмышта Жеңер біз аларны сірдермейше Бойсынмайша ялғыш язмышқа Seni sen bul әнiyem ұзақ яша Min qaytırмын түзімәм sağınam Көңілімдегі яшлік сірлерімді Бары сиңағына ышанам Seni sen bul әнiyem ұзақ яша Min qaytırмын түзімәм sağınam Көңілімдегі яшлік сірлерімді Бары сиңағына ышанам Көңілімдегі яшлік сірлерімді Бары сиңағына ышанам Еш жыршыбыз Айзат Құрбанғалиев. Мәсхут абайның тауышлары шығып қалды. Оңышылар сеңа телебіз келешекті Айзат. Оңышылар. Идел білен Урал аралары, татар жері, башқұрт даласы. Қайда болсақ та біз өз кішілер, дені ұртақ дұғасы. Жырларыбыз, мұңларыбыз ұртақ, иманыбыз бір Құр'аннан. Біз көршілер болып ешеген біз, шал тарихтан, бик көптеннен. Бабамнардан қолған ескі ғадет, қыз берішкен, қызлар алышқан. И жәмәғәт, біз бит бір туғандай, жер су ұртақ,
уртак язмышлар. Башкорт биюен карагыз. Нурлы бию төркеме. Зор рәхмәт, кызлар. Булдырдыгыз. Бар иде яшь чаклар. Сәхнәдә кабат кый фольклор төркеме. Şaklar, kese tulu burşaklar, salamda derde kayırıp, şiker gecik gelecekler. İzinde mi şular? Söyleme yüreğinde anı Ramaydır. Kararı kızlarını çakırıp gelin kızlar. Eyde karıcı kızlar.
Tüptü kutke, mönüp gittim kutke, kilip taştım şüpleke. Alıp gördü düğüne. Elip koydu şuna. Kilip kırdı Feniz. Şunu bulun Feniz. Bulutları Valdağımlı, isimleri Feride. Senin bebek bulmasıydı, mınşadağı Feride. İbray, şebişlerge sip buday. Aşağısındaki görsün, bizge kukoy gidirsin. Sevdi gitken bazarga, ballı prinnik onlara, ballı prinnik gikirken, zülhey kutu, başın sikirken. Karamalı, kızlar, karamalı da. Başka oğullar bize uşuk yapma kaşalar. Uşuk yapıyoruz. Haydi uşuk yapıyoruz. Varman, Aşına uysam da varmam. kuştan tüy. Uğruna kuş geldi. Doğanlı. Hadi açtan tutma. Çok yok, şabata kalır. Akbaş. Şahterik. Kuşaklar sımşaklı. Vallahi teleranım, vallahi teleranım, vallahi teleranım, vallahi teleranım. Şabata atış kandili, köle bir teleranım. Şabata atış kandili, köle bir teleranım. Oyun konkursu laureatı Kay Folklor Türkümü. 2013 yılda bizde 4-nче Бөтенрәсәй авыл сабантуы узган вакытта Борданың Шуен тауында яңа Җәмигъ мәчете ачылды. Һәм Борда район хакимияте бинасы каршындагы мәйданда бөек татар шагыйре Габдулла Тукайга һәйкәл ачу тантанасы да булды. Ниһаят, шагыйрьнең безнең район белән тамырлары һәйкәл аша ныгытылды. Мәгълүм булганча, Тукайның бабасы
әнисінің әтейсі Зиннатулла Амиров Қожмақты ауылында, яғни Бордада туып өскен. Зиннатулла Хәзрет Амиров өзінің нәсіл тарихын шиғри юллар білән язып қалдырған. Фәқирім Зиннатулла болды намым. Уса илі иді жай мақамым. Туған илім Қожмақты қариясыдыр. Перім табға Усаға мұсафардыр. Зейнил Бәшар идем нам атамыз. Амирхан ибні Әмирдір бабамыз. Әміне ұзған 2017 елда апрель айында Туқайның туған күнінде Борда гимназиясына бүйік шағиребіздің Туқай исімі берелеу. Нұр үстіне нұр, ем үстіне ем үстеді. Хәзір сәхнеге Борда гимназиясы оқушысы, бүгінгі күнде Қазан музыка күллиеті студенті Алсу Иманаеваны шақырабыз. Татар халық жыры Умырзая. Майкен аға фейтігіз.
Алсу Имайкина. Алсу Имайкина. Қаршалығыз сәхнеде қабаттан достық үрнәк бейу ансамблі. Кешке ойын көрініші. Килсең, йырак түгел икән, барда Казан арасы. Киләчәктә насыйп булсын, дуслар булып каласы.
Барда яғы, ғайна яғы, біздің ұртақ ызбабыз. Юлларғыз тұры келсе, бізге кірмей қалмағыз. Сау боллашмайбыз әлі. Әхәзір сәхнә түріне, менә бүгінгі шараның ұйыштырушысы, бүтін дүния Татар Конгрессы башқарма комитеті жетекшісі, Татарстан Республикасы Дәулет Советы депутаты Закиров Ринат Зайнур улын, Татарстан Фәннәр Академиясының Ғалимжан Ибрахимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институтының халык иҗаты бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Эльмир Ямалетдиновны, Барда муниципаль районының башлыгы Сергей Миннихан улы Ибраевны, Барда районы земство җыелышы рәисе Хәлил Алапановны чакырабыз. Рәхим итегез. Рәфинә. Хәзер Барда муниципаль районының рәхмәт хатларын укып җиткерәбез сезгә. Бүтін Россия Татар Конгрессы безне Барда районы Пермь крайын татарларын икенче татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыенына зурлап чакыруыгызны зур бүләк дип кабул итәбез. Барда татарлары татар дөньясында үз тарихын өйрәнүчеләр, мәдәниятен үстерүчеләр төбәге булып билгеле. Бүген бүтін дүния Татар Конгрессы безне зур җыенга чакырып, тарихыбызны, мәдәниятебезне саклауга һәм үстерүгә ярдәм кулы сузган өчен без улы рәхмәтебезне белдерәбез. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Ибрагимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты хезмәткәрләренең безнең милли мәдәни мирасыбыз Пермь крае Барда татарлары дигән фәнни экспедиция нигезендә бастырылган китап безнең тарихыбыз һәм мәдәниятебез буенча зур чыганак булачак. Сергей Миннихан тапшырыгыз рәхмәт хаты. Чуть-чуть словами. Уважаемый Ринат Зинурович, уважаемые коллеги, гости, я имею огромную честь сегодня здесь присутствовать и сказать от имени жителей Бардымского района слова благодарности президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу, Ринат Зинурович, вам, конечно же, в первую очередь за то, что вы всегда оказываете содействие в развитии, сохранении культуры, татарской культуры. Вы всегда очень заботливо и внимательно смотрите, чем живет Бардымский район. Мы очень благодарны за то, что в течение календарного года проводятся различные форумы, съезды. Это дает возможность развиваться молодежи, нашим духовным руководителям, предпринимателям, различные сферы. Вы затрагиваете практически все. И благодаря тем поездкам, которые вы организовываете, жизнь в Бардымском районе, поверьте, она поменялась в лучшую сторону. Для примера могу сказать, что когда вы организовали поездку в Шагардан, Чувашия, мы посмотрели убойный пункт. Его не было. Он у нас появился. И могу сказать, что все предприниматели, которые присутствуют на всех мероприятиях, потом приезжают в родной район и говорят: давайте вот это сделаем, давайте вот это сделаем. Поэтому еще раз огромные слова благодарности за ту работу, которую вы ведете. Уверен, что в дальнейшем она будет продолжаться. Я, как руководитель территории, обещаю, что мы всегда делали все, чтобы татарский язык на территории сохранялся, культура развивалась. Так оно и будет. По-другому мы жить не можем. А в остальном, я думаю, самое главное всем нам крепкого здоровья, желания работать и делать все, чтобы жизнь в Российской Федерации во всех районах только улучшалась в лучшую сторону. Ринат Зинович, огромное спасибо за то, что вы есть и за то, что вы делаете эту работу. Рахмат. Ринат Зинурович, сезгә сүзне бирәбездер инде, рәхим итегез микрофонга. Кадерле дуслар, газиз милләттәшләр, бүген без чын мәгънәсендә олы сәнгать үрнәкләрен карап, сезнең белән куанып, алар ичендә, үзебез ичендә куанып утырдык. Бүген сез Казанлылар алдына түгел, бүтән Рәсәй татарлары алдында, бүтән милләтебез алдында иҗат отчеты тоттыгыз дип саныйм мин. Чыннан да бу сәхнә бүтән
татар дөньясына билгеле сәхнә. Бирдә кемнәр генә кайсы төбәкләрдән генә килеп чыгыш ясамыйлар. Безнең һәр елны дистәләгән коллективлар Ирак Сибирдән ул, Ирак Идел буйларыннанмы, бұл Уралданмы, бүтін жерлерден Казанга килүне һәрбер милләттәшебез үзенең бурычы дип саный. Бу инде безнең чыннан да зур бәхетебез, бу безнең олы шатлыгыбыз. Менә бүген дә бардалылар үзләрен бүтін яктан күрсәттеләр, тапкырлардалар. Алар бик гайрәтле дә, сәхнәдә яңа милләтебезнең яңа бер ачышы. Алар күреп торасыз, нинди сәхнәдән гайрәтлелек, үзенә күрә, үзенә аерым бер энергетика. Алар һәр эштә шулай, сәнгатьтә сәхнәдә генә түгел, менә шуңа күрә дә бардалылар безнең һәр вакыт күз алдында, бардалылар һәр вакыт безнең белән элемтәдә. Әлбәттә, сезнең бик зур бәхетегез менә шушы иҗат әһелләрегез, сезнең олы шәхесләрегез. Бирдә инде шактый яшь тутырган, ләкин бер әйберендә югалтмаган безнең аксакалыбыз. Ул бүген җырлап та бирде, Мәсгуд агай, биеп тә бирде һәм әлбәттә безнең ике араны тоташтырып торучы шәхесләр. Без әлбәттә Рәшид Якфаровны да бик жылы хисләр белән искә алабыз. Дамира Кузаеваның талантлы актриса, Бардак район зурлаган һәм милләтебезне зурлаган шәхесләрнең берсе иде. Менә шушы иҗат ялкыны бүген сәхнәдә күреп торабыз. Әле аларның киләчәктә сәхнә, татар сәхнәсен тутырачак артистлары күп булачак, чөнки районның җитәкчесе әйтеп утыра, менә бусы монда укый, монсы шушы курста укый, монсы шунда укый дип. Димәк, бардалар алга карап эш итә, алга карап хәрәкәт итә. Чөнки әгәр дә бүген әзерләмәсәң, аның иртәгә ул мәйданчык буш калырга мөмкин. Шуңа күрә ул мәйданны тутырыр өчен бүгеннән бу сәхнәдә кемнәр булачак, менә күреп торабыз. Читтән килгән шушындый биючеләрне без бик сирәк очратабыз. Бу зур Казан сәхнәсен тутырырлык коллективлар күргәнегезчә. Шуңа күрә сезгә Сергей безнең дустыбыз, ул күп еллардан бирле инде район белән җитәкчелек итә. Без бөтен Россия авыл сабан туенда аның белән бергә башкардык, бергә уздырдык. Чыннан да татар дөньясы шушында килеп, үзенең туганнарына, үзенең татар дөньясы өчен татар дөньясына килгән кебек хис итеп кайтып киттеләр. Без бардалыларны Пермь крайының үзәге дип саныйбыз гомергә. Ул менә Сергей әфәнденең зур үҗәтлеге белән алар бүген чыннан да үзәк булып торалар. Чөнки Бардадагы телевидение ул Пермь крайындагы берничә районны һәм Башкортстанның берничә районында электреп, алар бүгенге көндә безнең тыйынманы да карыйлар, безнең Болгар радиосын да тыңлыйлар. Шуңа күрә бу әлбәттә аларның гына түгел, безнең милләтебезнең шактый зур өлешенә аның керткән уңышы, аның керткән өлеше. Бу эшләрдә без аларга киләчәктә дә уңышлар телибез һәм һәр вакыт шундый булып калсыннар. Без әле күптән түгел Пермь краенда булып әйткәнемчә эшмәкәрләр форумында булып кайттык. Менә шушы бергә чагыштырып карыйбыз да, шушы төбәктә татарның бик каймагы дип әйтерлек милләттәшләребез шундый матур табигатьле, Ирен буйларында, менә Тол буйларында безнең кадерле вакытсыз дөньядан киткән хәниябез шушы Тол буйлар турында менә бүген аның ул башкарган җырны да башкардылар. Менә шушы төбәкләрне бергә берләштергән, халкыбызның шушы җирдә мохитын, гырыф-гадәтләрен, рухын саклаучы бүгенге җитәкчеләргә, бүгенге менә сәхнә тоткан кешеләргә мин бөтен татар конгрессы исеменнән уңышлар телим һәм һәр вакыт шулай аралашып яшик дип әйтәсем килә. Уңышлар сезгә. Зур рәхмәт, әбез тагын бер рәхмәт хатын сезгә җиткерәсебез килә. Уважаемый Ким Мугалимович, выражаем огромную благодарность за вклад в развитие национальной культуры татар Бардымского района Пермского края. Вашим коллективом в результате многолетних экспедиций выпущена книга «Наше национальное культурное наследие».
Книга стала незаменимым вкладом в изучение истории, языка, культуры, традиции бардынских татар. Здесь имеются уникальные исторические источники о древних связях всего татарского народа. Бардымский район является маленьким Татарстаном на Пермской земле и сохраняет традиции своих предков. Надеемся, что это важное событие станет дополнительным стимулом к дальнейшему сотрудничеству, укреплению культурных и деловых связей. Рәхмәт жылы сүзләрегезгә. Урыннарыгызга рәхим итегез, ярыймы? Сүзләрегез бармы? Әйдәгез. Хәерле кич, хөрмәтле якташлар, милләттәшләр. Шул сүзгә өстәп куясы килә, менә карап киттегез. Безнең концертыбыз ышанып калабыз, сезгә ошагандыр дип ышанып калабыз беренчедән. Икенчедән әйтәсе килә шушы менә сәхнәдән кулланып, барчагызны әйтеп кителде, ел сайын бездә үтә 16 июньдә быел 3 суббота июньнең Барда җыены һәрберебезне шунда чакырабыз. Рәхмәт. Урыннарыгызга рәхим итегез. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, хатны институтка, аның җитәкчелегенә тапшырырбыз. Һәм минем нәрсә әйтәсем килә. Менә бүгенге сәхнәдә бүген әлеге китап турында сүз чыккач, бик хаклы рәвештә әле институт милли мәдәни мирасыбыз буенча эшен дәвам итә дип әйттеләр. Һәм ул чыннан да шулай. Бу китапка да әле Барда төбәгендә оештырылган фәнни экспедицияның материалларының әле бер өлеше генә урын алды. Әле Барда ягыннан җыелган материалларга күз салсак, анда инде мөнәҗәтләргә бик бай төбәк. Ул мөнәҗәтләр буенча гына да берничә җыентык әзерләргә була. Алар инде халыкның күңелендә дә, халыкның мәдәни мирасы булып, буыннан буынга элек гарәп графикасында булса, соңыннан әлеге буыннар тарафыннан кирилл графикасына күчерелеп, дәфтәрләрдән дәфтәргә күчереп, халык аны күңелендә саклый, һәм инде язмаларында да саклыйлар. Шушы юнәлештә әле алга таба да эшләре дәвам итер дип торабыз, чөнки монда милли оешмаларның да теләкләре бар. Барда белән генә шикләнмичә, Пермь краеның татарлар компактлы рәвештә яшәгән башка авылларын, башка районнарында өйрәнү буенча. Һәм инде экспедиция эшендә ярдәм иткән өчен минем инде рәхмәтемне әйтәсем килә Барда районының хакимияте җитәкчесе Сергей Миңнехан улына. Шулай ук безнең белән даими экспедицияның эшендә катнашып, килеп чыккан мәсьәләләрне турыдан-турыда хәл итеп, үзенең вакытын жәлләмичә безнең белән бергә йөргән Сәлим Нәҗип улы зур рәхмәтебез, һәм иҗтимагый оешма вәкилләренә дә шулай ук. Һәм инде иң зур һәм иң шиксез рәхмәтебез ул инде әлбәттә ул бардалыларга, ул инде гади авыл халкына, милләттәшләребезгә. Чөнки аларның күңелендә сакланган рухи җәүһәрләребез, аларның сандык төпләрендә сакланган чигелгән әйберләребез һәм шурмалар өсте сакланган, кадерләп сакланган, түреп сакланган бурынгы китапларыбыз, алар барысын да саклыйлар, кадерләп буыннан буынга тапшырып баралар. Һәм без инде бу эшне аларның ярдәменнән башка эшли дә алмас идек. Шуңа күрә бергәләп максатчан эшләгән эшләр генә алар инде уңай нәтиҗәләр бирә. Рәхмәт барыгызга да. Үзегезгә дә барчагызга да җылы матур сүзләрегез өчен зур рәхмәт. Урыннарыгызга рәхим итегез. Рәхим итегез урыннарыгызга. Бергәләп җырлыйк туган тел җырын, кичкенә чакта җырлаган кебек.
Havada кояш, җирдә туган тел, булмаса әгәр, без булмас идек. Әйдәгез бергәләп туган тел җырын җырлыйк. Saf tatarca сөйләшеп, туган телебезне саклап, йолаларыбызны онытмыйча, бердәм булып, матур итеп яшәргә ясын кадерле милләттәшләр. Хәзер бөтен дөнья татар конгрессының истәлекле бүләкләрен кабул итеп алыгыз, кадерле дусларым. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.